Дуслар, без сезгә үзебезнең олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәрбер яңа туган көнегез сезгә яңа шатлыклар, яңа бәхетләр алып килсен иде. Әти, әниләрегезнең кадерен белеп, балаларыгызның рәхәтен, игелеген күреп яшәргә язсын. Амин, амин, дуслар. Менә дуслар, дуслар дибез, дуслар булу үзе бер бәхет, дуслар. Ә инде менә 12 ел сине шушы залларны тутырып көтеп торучы тамашачың булу, ул зурдан бу зур бәхет, дуслар. Шуңа күрә Гүзәл Илдар җыр театры сезнең алдыгызда 12 ел хезмәт куя. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, Мәскәү! Дуслар, 12 ел шушы сәхнәләребезне, минем тормышымны яктыртып торучы, сезнең һәм безнең яраткан җырчыбыз, популяр җырчы Илдар Хәкимов җырлады сезнең өчен! Дуслар, инде үзебезнең рәхмәтләребезне Харис абыйга, Рәсим апага һәм Наилә апага әйтәсе килә. Ничә еллар, әлбәттә, безнең белән менә шулай матур итеп эшлиләр. Киләчәктә тагы да матур итеп эшләргә язсын. Ходай Тәгалә саулык, исәнлек теләп, инде һәрвакытта иң матур теләкләребезне җиткерәсебез килә. Һәм дә инде минем яратканым, минем бердәнберем, минем матурым, Ярар инде, Харис. чыпчыгым, Кит инде, кирәкми. песием, Уф, мыр. уф, үтерәсең. Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Үрәзова! Һәм безнең белән бүген Мәскәү кызлары 12 сезон, дуслар! Бәхетле яшәгез, мул яшәгез, телебезне, динебезне саклагыз, мәскәүлеләр! Без сезне чын күңелдән һәрвакытта бик нык яратабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!